Тамашасы өсөн ул Кәтүк. Күптәр хатта уның тулы исемен дә белмәй. Сөнки сәхнәлә узган ярты буат дәвресендә ул кешеләр күңеленә ошо кабатланмас образ аша уелган. 100 төрле сурәткә кергән Кәтүк берсе хокландыра, берсе гаҗәпләндерә, берсе асуландыра, яисә һөендерә. Һәм ниндәй генә булмаган Кәтүк көлдерә. Уның коралы көлке. Болгавар районында Кошкалаша деген авыл бар. Мин әниемнең туып үскән авылы. Анда инде мине Галия, апаның Галия әбинең улы дип бик яраталар инде. Уйнап торганда әзрәк кенә салмыш бер агай килеп керде. Мин бит инде бик узак эшләгәч, уйлыйлардыр инде, үлгәндер инде. 50 елдан артык кеше эшли аламын сәхнәдә. Синди Кәтүкнең үземедәй, улымыдай, миңа шаяра торган кешегә җитәк алды. Юк, мин әйтәм, улы әти мин әйтәм күптән үлде инде дидем. Шулайдыр шулдай, атасы әйбәтрәк уйныйдыр ди. Безнең коллективта кызык белән мәзәкләр инде йыгылып ятып көлделәр. Менә шуның мин инде хәзер мине 4нче буын карыйдыр инде. Минем шул төп коралым көлдерү. Бушка түгел, мәгънәле көлдерү. Анда нәрсәдер ятырга тиеш. Бишлай эшләргә тырыштым да, кулымнан килгәнчә. Әхәт Уразмәтов 1931 елның 9 декабрендә Шишмә районының Калмаш авылында туган. 1951 елда сәнгать училищеһын тәмамлай. 1953 елдан бирле Кәтүк. Башкортстандың халык Россия Федерациясының атказанган артисты. Укырга төшкәнчә ул вакытта радио юк, электричество, телевизорның белмибез дә. Мин шушы вакытта яланаяк апа сәбәкә әйтеп торас, мине Сарыя барыя, миннән ул инде 26 елга сәбәкә әйтеп тора. Мин шушында кем өйрәткәндер, уже барыныга бийдерим. Шуннарсын шушы бию мине гомергә юлдашым булды. Морале 70 үткәндә дә щеткалар бийдем. Нәрсә дип әйтем, язмыш шулай китереп киткәндер инде. Яблышка! Авылда концертлар буладыр иде. 7 ел укыдым бит инде. Бер вакытта да миннән башка концерт бармады. Бер заман шул кадәр уяла башладым. Бер әле исәндер әле Сафар авылында укытучы пенсиядән хәзер тотынышып бийдер. Татар бию булдым икән инде. Уже нитә башладылар егетләр. Üşüklüler indi. Şundan uyala başladım. Okutuşu kırıp kile. Benim ortadan indi. Koştum. Konsertka uyuşturup yürüyünde. Uyalan barası kelmeyi уже подросток деген şekilde
бәлеге болып башлагандыр инде. Шуннарысын күрүп калган бит окутуучу терезеден кенде. Эниден сорой эхат койдады. Ул да мынады ишеп киткеним болар тамандай. Жок, көрдүм бит терезеден дей, ояктан үстүрөп чыгарды. Тора каротасынан. Ул да карота булмагандыр, секи булгандыр. Эхат, әйдә, киттек, концерт куябыз, бәлеке генә бер спектакль бар сугыш турында. Синен башка бармый. Шулай иттереп, авылдан чыгып киткенче миннен башка бер концерт бармады. Шуннарысын birinci, ikinci klaslarda barınını biyim iken. Üçer, dürter topkır biyitler. Olakta başı yünden, bana meni şulay okutuşlar, ütereler de şakarlar, ol şol başı şulay kire iken ol. Şunlarısın председатель, merhuminde Fağiz Abzay, Hamzin, onun balaları da председательler, nesel dinasti şunday, eteyken etege, Salih Abzay, oğlunun biygenin kürgenin var mı? Vat işmasa bir klubka düşeli, korali, 7 klas bitirgeç, şundan diplom algaç, indi attestat algaç, etiyete balakayım oğulda kolmadı, oğulda o vakitta turda den küp, 1 milyar, eti merhum 2'şer min turda den işley, igen yok bir gramda, balakayımdı fızuğa, pırızığa bulsa da barıp kirdi, mininde bik belekeymin buyga, Tege şayarıp kan ayten bitel metr sorg deyip olay yok tügül indi. Eti min eten min bebelekem olay nişik paravuz küterim demin. Ey balakayım tırışısın al min üzünde zor tügül dey. Şunlarısın anın sözün tınlap gittim ufağa. Şunlarısın bir 8 malay avuldan barımızda 7 klas bitirgen biz. Görüşüm olayları. Barıp kirdik başta kooperatивный техникумга. Birinci egzamin matematikadan ustna indi tilden. Bala yazarga bulsa yaza bilir miydi? Onda til kerekmey. Ustna ikinci günü уже yazıp koyganlar. Hamzin, Urazmetov, Baykov, bizde şunday familiyaların başına забрать документы. Gittik Пчеловодческийga. Onda da şulay başta usna matematikadan ikinci günde tağı şulay 3-4 teknikumga bardık kirelmeybiz. Avulga kire koyttuk indi. Şundan bir 13 sentyabrlar jetkeş Şişmege kitip baram. Ulakta jiyev indi koya maşina. Şişmege kitip baram. Şunda sayfardan Kirey Ferit degen metriki olganda Şişmede tanışkan edik. Kirey Ferit ete ehat sindi bir jirge kireldim. Yok men eten bir jirge de kiralmadım. Rusça bilmegeç. Teatralnida nida bordi, bor şundadı. Min burulup koyttum da, garmuşkımını aldım da gittim. İkinci günü borup kirdim. Döbür şatır, şaba tabılmagandır indi bir tişik tapışkı işikelle. Şunlarısın komisiyada oturalar. Anan sonuna bildim. Şok kotkış, büyük artistler oturalar. Hacı Bukharski, Veli Galimov, Zeytune Bikbulatova, Rim Sırtlanov, Gallem Sattarov, bik güvende bir unlagan kişi oturalar. Hazır Allah'a tapşırıp başladım. Başta söylediler. Söylep alıp gittim. Okuganda yatlagan idim. Mokamayına Hadi Taktaş'ın bilmeyim. Elle küpke, elle bir uzakka. Ahır men unuta almamın. Tambov urmanları ortasında usak yapraklar şovlavın deyip tege jitti boldu dediler. Şundan jırlarga kuştalar. O vakitta modada Galiye Banu idi. Jırlap kuşetmeyiminde. Galiye Banu'nu jırladım. Şundan min ukurga tüşkünşü biydim. Barın bizden yokta barınıga biyler. Şişotka bilen indi. Şuşunu biyip jiberdim. Oğuzları kulak ortana jitti. Şundan aslında tuktatmalar da kansa biydim. Şunlarsın garmununu oynadım. Saratovski garmon ninem soğuş zamanında 4 bot berengege sotup algan edik. Şundan hazır muzikalni ısluhun tekşirerlerdir indi. Notalar Zoya Andreevna degen bir soğundan bildim indi. Notalarga basıp karayım. Olanı da aldım şekilde. Şundan Bukharski Hacı Girfanoviç ayta etüt işledi.
Ауылда сугуш заманда укыган бала койдан билсин инде. Мен утюг деп анадым. Шуна оңнатып бирдилер. Ул утюг түгел, этюд, мындай синди сагат мастердый. Шул вакытта сенинди 1 сагатын урлап алып киттелер. Шундан ишлериңди мен эшли алганмындыр инде. Ала беле карыйм, сагатым юк, кычкырам, каравал! Сагат урлагандар деп. Шунан житти дилер. Авызлары ярылып китти инде. Барсында рәхмәт төшсен. Шунан Сталарда сөйләшәләр. Оказывается, театрга озын буйлылар керек екен. Минем шикелле метр 40 недоделанный, недорослыйлар керекме икән. Шуннарысын кирәсе килә бит, авылга кайтасы килмей. Сорый бер шушы галләм саттарыс дигән бик озын иде. Соңыннан белдем инде. Атайың зурмадай. Аны күрсәтәм. Мана мен әйтәм, сезнең зурлыгы бар. Иң озын 2 метр үсә алабыз диделәр. Шуннан укып киттем инде. Соңлап булса да, шуннан үсмим бит инде. Хажи Гартанович, художественный руководитель училищаның үсмәнең прошел коридор деген справка бирә сиңә ди. Ул күздекне бер генә кат кимидер. Монда берәү була, монда 3 катлы коридор. Ирен монда сәлнеп төшкән инде. Шулай иттереп театрга шулай барып белектем мен олдап. Ул вакытта театральный художественный училище дип аталайды. Анда артистлар, драма артистлары, художниклар чыга иде. Минем белән бергә укыдылар художниклардан, мәсәлән, Домашников, Нурмөхәммәтов, Лутфуллин, менә шундый бөек художниклар чыкты. Безнең белән инде күпләре хәзер бу якты дөньяда юк. Мирзагитов безнең белән укыды. Алар белән мин дә укыдым. Мин инде теге солдаттагы тезеп куйганда иң орта буладыр. Теге ранжилыйлар бит инде. Тәү карамакка осраклы килеп сыккан кебек тоелса ла, һәр эштең асылында тәрән мәгънә бар. Күрер күзгә кайтыш кына күренгән бу үсмердә яшәү көсө, дәрт дарман ургылып ташырга торганын мөгаен укытучылары ла, филармония итәкчеләре лә күрә белгәндер. Укуын тамамлагач, егетте Башкорт дәүләт филармониясына эшкә сакыралар. Мин килдем дә секретарь бүлмәсендә торам. Шуннарысын секретарь әйтте, Анна Йосыповна дигән, мондый әле ди мондый бер озындый Латыпов кирип китте ди, Гафур ди. Хәзер ул чакка шунда кересез ди. Шуннан мин кирәгенә башлаганым, озын 2 метрда 20 сантиметрлы бәһлүән гигант кеше чыгып килә. Балай иттереп карадым да, ишемнән генә тәүбә мин әйтәм. Шундый кеше белән эшләргә язмасын дип әйттем беренче күрүемдә үк. Чөнки безне укытучыларыбыз, педагоглар, бөек укытучылар укытты мине. Мин бәхетлемен. Әйтәләр иде академ театр артистлары, Кәтүкнең школ сәйбәт дип, алар аркасында безне күзгә күз карап сөйләргә өйрәттеләр. Булай иттереп карагач, булам шуның өчен мин Гафур агайны беренче күргәч, шулай дип уйладым. Соңыннан кирдем, директорга әйтте, менә әле чыгып китте бит озын Латыповтан, шуның бригадасына бирәс, анда артистлар кирәк диде. Беренче конференц, икенче конференц дип, әле русчадан перевод булды ул. Мин беренче конференц, ул икенче конференц. Ул вакытта мәдәният министерствосы юк иде, управление искусств дип аталадыр. Шушында Кузеев Рамазан агай управляющий, Хафизов, менә безне тудыручы Нәҗибә Хафизов, инспекторым, инструкторым, программа принимайтерга киләләр, кабул итәргә. Шул вакытта безне күрә, берсе бәләкәй генә, берсе котышкыш озын. Башына килә, туктале, булардан бит бер нәрсә яза була. Шуннан бердән бер көнне Хамматов директор иде шикелле, программа язып китерә, 7-8 интермедия, Кәтүк белән Боганай дигән. Безгә шул гына кирәк. Аты беренче конференц, икенче конференц, шуннарсын укып чыктык та, миңа нык ошады инде, директорга да ошады. Директор ул вакытта Хамматов булгандыр инде. Барда хуп күрделәр миндә. Гафур абый мәрхүм кәйин Боганай, шул беренче Боганайым. Аны халык аңлар микән? Кәтүк
Boğanay ol bit kişi ismi түгел. Әле икенче Озынтаев, Кишкентаев шулай кушабызмы? Юк дидек барыбызда. Кәтүк белән Боганай калсын шушы исем дидек инде. Протокол иттеләр шунда. Шуннан чыгып киттек, шушы программаны эшләгәч, Кәтүк белән Боганай булып, чынлап та башта аңламыйлар иде. Ничек Кәтүк булып тәгәриләр микән? Боганы башына менәләр микән? Шулай итеп бер тапкыр вакытта телевидение юк инде, радиога баргалыдыр сирәк кенә булса да, йөреп чыктык Кәтүк белән Боганай булып. Икенче баруга клублар җимереп, билетлар алдан сатылып, безне көтүп торалар. Димәк, аңлаганнар. Яңа персонаждар тора-бара республиканың һәр төбәгендә көтүп алынган кунактарга әверелә. Тапкыр һүзгә, кәмит шаяруга, уен-көлкүгә һуһаган халык уларны шундук күтәреп ала, сәхнәләрдән ебәрмәй алкышлай. Кәтүк менән Боганай гамәлдә тәүге аҙымдарын яһаган башҡорт эстрадаһында өр-яңы йүнәлеш, сатира һәм юмор жанрҙарының тыуын билдәләне. Мин бит һине үҙ яуаплылығына парука алған кеше. Алғанһың, ҡотҡарғанһың. Эшеңдә бөттө. Баҙа оракыла бөттө. Айда ҡасаһың. Оҡсаны сөйләп ҡысынан оятһын. Ниндәй аҡса? Торғаныңдан бер хулиган икәнһең, ә? Кем хулиган? Ким хулиган? Ben mi holigan ha? Kim holigan? Bakıdan kontrol! Kim holigan? Kim holigan? Ne holigan ha? Ben holigan! Adamım işte holigan! Bırakın! Oy! Bastı! Ya bir kaldır! Bastı! Bravo! Bravo! Кәтүк менән Боганай, Әхәт Уразмәтов менән Ғафур Латыповтың уңышы сенсацияға тиңләрлек сағыу була. Артистларҙың сәхнәлә ителгән һәр һүҙенә ихлас, ышанып ҡабул итәләр. Уларҙың әсе сатира һауығына эләгеүҙән ҡурҡалар. Ҡайһы бер райондарҙа шундуҡ һәүәҫкәр Кәтүк Боганайҙар да үтеп сыға. Без күберәк ауылларда, районнарда йөрөдөк. Шуның өсөн чыктык инде. Средняя Азия, Урта Азияда 2-3 булдым мин. Булды Гафур абый белән Мәскәүдә дә, концертный залда, Ленинградта, Татарстанның инде бөтен авылларында, мына шул Асмапа, Шаймуратова, Сөлейман Абдуллиннар заманында Рамазан Янбеков килде, шуннарсың соңрак бер 10 елдан соң Свердловскийлар, Пермнар, Новосибирский, Шиталарга барып җиттек. Анда бит инде моңны да аңлыйлар, көлкүне дә аңлыйлар. Шиләбеләр, Оренбургта турында әйтеп торасы да юк инде. Сөлейман Абдуллиннар, Асма Шаймуратовлар безнең инде кызыл сызык. Без инде Кәтүк белән Боганай, алар да килгәннәр инде. Бик әйбәт номерлар инде. Сөлейман Абдуллин инде моңны иттереп йырлый, бөтен халыкны әсир итеп, Асма Шаймуратова йырлый, аппак шифон күлмәктән килеп чыга. Тәүбә, багины килеп чыкканмыны. Шундай концерт арасында мин дә катнашам инде Гафур абый белән. Ул вакытта репертуар бик авыр иде. Мин Свадьба Малиновкада туйда яшка артиллериясына уйнадым. Бик килештереп уйнадым аны. Халык яратты. Бенефант деген рус драм театрының опереточный артисты бар я. Шушы куйды. Ул айтты инде, син опереточный актер. Сиңа кызганыч Башкортстанда, Уфада оперетта юк диләр. Шундай җиңел формада инде. Опереттага шунда кирәк бит инде. Ой, татар ниңә кемдән бәйләнәм? Бәйләнгә. Тотта миңа бәйләнә. Уны киреп карадың бәйни. Мына ни хәлдә инде? Һавгатаһыңмы? Әллә, бер һәләйдә юк инде. Еңгә, күрше, еңгә. Әллә, сәбен дару ашап кырып беткәндәр инде. Бер һәлә күрмәй. Ходай күргәндер әле. Гайфрит бабу! Кемдә кем? Сыгары еңгә. Бәк
Boyadan endiyete, o karandan muhakkılarım. Yani karışmanın muhakkılarının kalbini şekerini buldum. Karışmete gerek bilmeydi. Orada bu koyardan gerek. Şimdi bu sefer hele o ayı gerek. Orada bitmedim hele. Bilmeydim. Ultran, yürütünde ultrana kirdim. Hovgana yatağın mı? 2 yaşında. Yarayındı, yaray. Ne zaman yokladı yatağın mı? Neye? Neye tey? Teşhit evitinde. Gitmegeyi, kötü kuvat aracı atıp durgan boğayım. Yoklap gitken bir kısmeti. Etemin ağırtmagan yeri yok bir kısmeti. Şolay mı? Başta problemine beylem aldım. Senin canalır genge. Şolaydır. 1-2, espiriyeti götüp konuş. Sabır ha bizim konkursta. Ona sen de uylemin sayfırda gitmeyin. Sirat geri gene konuş şimdi. Değil mi? İstikinde de korayın mı? Ne yana kuldek çektirip alga neyim? Karel bir girek motor. Kütürmüşsün sikiyem. Niye tağı? Niye değil? Kurturağın biz. Böyle da kıpkıska. Ola başlayın mı? Eyttim tügüsüge. Mul radyoha. Min mul kuldekte. Uzun kuldekte yoratam tinem. Kadir tortoğuna düşebilir. Neme? Belki seki. Bu teki bizim yaş terkiye turgan canı fasun degenler solmanıydı kadar. Yaş terkiye turgan? Bana nağına. Bol datı. Bol iski fason. İski mi? Stapalagana yoğuna. Materyal bana koral tutup. Yoğuna bir yere mi? Bu yorgan da bir yeteyim koralı. Bolar indi bolar. Kıska kuldekte min. Üdümde yoratmayın David. Üzün bilmegen ne iş var? Teki üstünde bolası vaha var biz. Alıp kalgan da bir kılaydır. Olmağayı şunlardan boymasan meniki bitmeseli. Yenge, heybette koralı. Bol kuldekten bilim bir yuvan kürünmeyi mi? Bir orunda kora oldun da yürüp duran buna. Ne sigaret? Hilep tıratağı gelişmegende. Bilikkeyin üzülüp güne taydırılır. Kolay mı? Bal kurdu mu ne ki? Bal kurdu mu? Yine ben hissekeyim kuldek digen İsmet çıktı biteli. Şolay mı? Hiç işittin mi yok mu? Gitse kalkuzun yığılışında ana odan ise Fatima'a bula gidip ellerinde kuldek bir genderdi. Elektrika yatağını dinlerinde sonra. Elip biti yatağını miken ne normağın öz tapattır bu tegen çekeyim. Abav! Kıysanlayken hazır eyye. Bedevide bez udarnitsa, bedevide bez motnitsa. Hadi okudoyum. Elekte kışanlayını. Hazır uğram kalı hıyalmaz. Dönüyağa hıyalmaz. Donağım sıyıp görür. Oğulğına tihen mi? Meskevge giroylukka dükkamitlerini bergendersin. Şuul nemeteydin mi? Niye? Kalkuz persetini özü giroy, kalkuzu milyoner hılgıslı. Paduruşkan yürgen birer zapas bize karakterinde. Dayar kıymış. Garlıgından şortla bulur hen. Niye? Elle biz giroy bulgan imajım elle. Toplarda atıp un bola tabağında. Bana hele giroy. İnge gülelim. Bir ötem iyi gire bunu. Onun bilen şu kadar kilişip turmuşta da sahnede de bir-birimizin gözünden tügül tın kuraşını oğnaydır bir-birimizine. Şundan bir Puzimski'den administrator ete, mınaday artistlarlarday duetim işlegen. Sahnede birge oynaylarday, turmuşta da bir vakitte da söyleşmelerday. Biz indi soban tuylarga birge barabız zor konsertlar bilen da Feride Kudaşova, Bəxti Gaysinlar ansambl, xor var bizning. Biz indi barıp jitkinçe söyleşebiz soğundan da mana şunday gajep tatı işledik biz. 35 yıl işledik. Andan gitken pensiyaga gitmez idi. Ol şiiri güçlüye, hipertoniya, bir nida kiride koyttuk. Taşkınga bargaç, nakşirlep gitti de. Andan soğundan Gafur abini şokırgaladı. Fatih İhsanov degen rejissör var idi. Üç boğanay bir ketük degen program işlep çıkardı. Biz yürüdük indi bir 45-48 konsert. Başladık Magnitogorski'dan, bizden her bir şehirde bulup çıkıp gittik Tatariga, Şistopolilar, Elmetler, 48 konsert birdik. Onda zor artistler indi. Feride Kudaşov, Bəxti Gaysin, İşmullah Dilmuhammetov, bütün zor artistler indi. Şuşunda 3
Иш боғанай бір кәтүк деген номерді мен 4 тапқыр шығадырым. Әр бір боғанай білен шығам, бірер. Бошта 4-теу шығабыз. Соңынан әйтем, шыққаш, қойсы боғанай ұшады. Халық қышқыра, корт боғанай ұшады, корт боғанай, оны қалдырығыз. Шылайтырып, ғафырауы шылай илімтені үзмеді, филармонияға шоқырған сайын келіп көреді, үлгенше. Нерек кішейін ол? Ай, Миләүшә, ул шын ул вакытта бит партия, шын партияны кеше, ул киненә кадәр кешенең хакына кирми торган кеше иде. Аның абзыйсы бар иде, күренекле шагыйрь Ханиф Кәрим. Алар икесе ике фамилияда. Ул абзыйны да беләм мин. Алар гаҗәп инде, итәгатьле, ул моны коллективка, аны моны башта әйтәләр, Гафур абый безнең ата кебек иде дип. Ул матур собраниялар ясыйдыр, ул кычкырмыйдыр, үгетләп матур кеше алдында, иногда шундый була инде шепалар дигән бәләкәй генә кеше алдында авызыңа кан җыелса да төкермә дип шулай әйтә торган иде. Кеше 3-4 ел эшләгәч тә хәзер заслуженный Башкортстанның атказанган, Башкортстанның халык артисты алалар 19 ел эшләгәч алдык без. Звание беренче. Гафур абый 19 гына түгел инде, 40 елга якын эшләгән бала. Мин 19 ул миннән бит алдаш башлаган. Шуннарсан Хусейн Файзулович художественный руководитель булып утырды узак еллар. 19 ел хатлар килә икән. Асма апаның да инде званиесе бар. Шаймуратованың, шуннан Зәйтүнә Илбаева безнең антураж инде. Аның да званиесе бар, уже оперный театрдан алып килгән. Кусталар без хуңланык инде. Халык һезгә әллә касан халык артисты берде. Бана бunda хаттар өйлеп торады. Ана шулай әйтүе бигрәк тә һәйбәт булды. Совет усырының идеалдарына ихлас инанусы ямгыятькә юмордан да бигрәк әсе телле сатира кәрәгрәк булгандыр. Тик уның канаттарын аҙым һайын кыскартып торышлар да етәрлек булган әлбиттә. Уразмәтов тирәләй һәләтле яшьтәрне туплап, сатира театры оештыру хакында һүз сыкканда ла, кемгәлер был идея артык кыю булып күренә һәм уны тиҙрәк оноторга ашыгалар. Ярай менән ярамай араһында алтын урталык тотып, бер тукталгыз алмашынган идеологиялар, түрәләр урманында адашмаенса, 50 ел буе иҗат комарын югалтмаенса, үз йөзеңде хаклай белү үзе үк ихтирамга лайык. Кызыкканларга караганда кызганыч хәлләр күбрәк булгандыр инде. Ул моны уртача булса истә калмый. Квартира хуҗалары да я бик начар булса истә кала. Я бит әйбәт булса истә кала, средний булса истә калмый. Элегинде бик запислар юк радио комитетта. Безне Мәсагутов, Якуб Кулмый редакторлар бит инде еш кына яза башладылар, бирәләр иде. Гафур районына бер авылга барсак, безне биргәннәр кичке концертта сәгать 6-7 микән концерт башларга торабыз. Председатель кергән. Күрсәтегез документларыгызны. Шушы әлеге корт баганы белән эшләгән чак. Сез алдап йөрисез. Сез шәмкәтүк белән баганы түгел, акча эшләргә килгәнсез. Күрсәтегез документлары. Ана, настоящий кәтүк баганай радиода выступать итеп яталар. Халыкка кычкырачакта да иптәшләр сылсат председатель келе. Булар сен баганы түгел дип, башлай торып, шуны Гафур бич икенче көннәдән инде исбат итте. Менә шулай звонить итегез, пожалуйста, филармониягә или радиокомитетка документларын күрсәтте. Без чын баганы, валлаһи биллаһи, без ялганчылар түгел, акча эшләүчеләр түгел. Шулай итеп шок исбат итте. Ахунҗанов әйтте, менә аларны күлдерәләр ди. Мин үзем дә шулай уйлыйм. Ахунҗан ул язучы да бит, гармонист та. Ул теге идеологический работник на түгел, ул бик не иҗади кеше ул. Аның бит пьесалары да бар. Ул әйтә, менә шул күлдерү астында подводный течение бара. Кайткач ул лесник уйнап йөрибез. Туктале, бу минем турында әйтелде бит. Күлеп утырганда соңына исенә төшкән. Мылтык тотып килде, Гафур абый лесник уйнадыр, атып өтерәм, минем турында булган икән. Төнне бу уйлап ятканда, менә башта көләләр. Шушының көлү астында без тәрбия нәрсә салабыз. Бушка гына көлү түгел ул. Менә шушының белән безнең иҗат
керек булгандыр дип уйлыйм мен. Бүген дә һаман шулай диләр. Гафур агай беренче баганайым 1972 елда пенсиягә чыгар вакыты җитте бит инде. Сентябрь аенда туган. Үткәрдек тә, хәзер бит инде багана изләргә кирәк. Фатих Ихсанов режиссер, халык та бетерәсе килмей, руководство да бетерәсе килмей кәтүк белән баганайны. Хәзер эзләнә башладык. Институтның бер Гыйләжев курсы барып карадым, шуннан онда Юнир Салаватов дигән арада иң узын ул иде. Набиуллинда узын гына бу ошады. Әле пока Гафур абый киткәләгенчә, аны уже җибәргәннәр Академ театрга. Эшкә ибәргәннәр. Шуннан Фатих Хайруллович оештыручы, һәйбәт режиссер, талантлы режиссер, профессионал, Мәскәүгә күп кайткан Исрафилов белән ул Юнирны уговоритып алып килде. Шуннан эшли башладык. Әйбәт кенә программа куйдык, Ихсанов куйды инде. Трио создавать иттек. Мамалимов дигән бер әйбәт кенә баянисы бар иде, мәрхүм инде. Филис Гараев, антуражлар шәбе, Фәния Халитова, антуражлар шәбе инде, по-моему, Яңгали Вахитов биючеләр, әйбәт инде антураж. Шуннан чыгып киттек, бер ел йөрибез, халык принимает итә, көләләр рәхәтләнеп, кул чабалар, Шамил Рахматуллин репертуар язды. Көләләр инде, соңыннан әйтәләр, шул кадәр көлдек, нәрсәдән көлгәне белмибез диләр. Видимо, уенга курганбыздыр миндә. Шуннан шушы программаны карыйлар да корт баганайны сөйлиләр. Корт баганай. Юнир бит институт биткән 6 ел укып, уйный. Гафур абый уйнамый ул. Ул уйный иштән генә мен ничектер халык өйрәнгән баганай, исеме дә баганай, басып кына тора, кәтүк тәгәри вокруг баганайы. Шушылай дигәндә нам два катука не надо. Все ясно, анда язганнар инде. Шуннарсың бер көнне комиссия карады. Тагир Исмәгыйлев килгән, 3нче секретарь идеология карадылар да. Син талантсыз артист түгел, син талантлы, әмма син баганай түгел. Баганай изләргә җитәкчеләребезгә филармониянең Хөснияр директор инде, Гулварисов художественный руководитель ул вакытта ИО. Изли башладылар. Шулай иттереп, 2нче баганайны эшсез калмады. Юнир китте, Мәгъфирә Галиевага сүзче булып, Николай Головларга. Мин 3нче баганай белән эшли башладым. Программа тагын нидән яздырдык, Шамил Рахматуллиннан эшли башладык. Моны бер дә язмадылар алай. Бу баганай түгел дип. Но шунсы бар, Гафур абый нык сиңгән 35 ел буена. Баганай дигән исеме бар. Уены Гафур абый Фәрит яратадыр уйнарга. Арсланадыр инде. Но монда шуннан әйттеләр Ихсанов Тайсәнигә, баганайда уйнарга кирәк дигән. Бөтен шунда. Багана басып кына торырга тиеш. Кәтүк тәгәргә тиеш. Республикабызда кәтүк менән баганайды башкорт эстрадаһының горурлыгы дип йөртәләр. Урта Азия һәм Татарстан, күрше өлкәләрдәге гастрольләрдән һуң уларның сәнгатен танылган эстрада персонажлары Тарапунька һәм Штепсель, популяр рус артистлары Миров һәм Новицкийдар сәнгатенә тиңләнделәр. Инде төрле сәбәпләрдән Әхәт Уразмәтов сәхнәгә яңгыды гына сыга башлагач, уны Аркадий Райкин белән сагыштырдылар. Әлбәттә, сагыштырулар бары тик сагыштыру гына булып кала. Шәрык дөньяһы артисты бердән-бер кәтүк, һич кемде кабатламас кәтүк итеп белә. Әхәт Уразмәтовның иҗады ул гамәлдә бер актердан торган театр. Унда төрле жанрлар, йыр һәм бию, нәфис һүз һәм пантомима бергә үрелеп бара. Гармонула һәр вакыт юлдаш булды артистка. Иң мөһиме илһам, һич касан ташламаны уны. Бит тамашасы сәхнәлә илһам усагын токандыра белгәннәргә генә ышана.
Театр, мен әлбетте театрда эшләмәнем. Әмма мине театрга шақырдылар. Әлі мына 70 яшым өткәндә Нур театрына шақырдылар. Төп роль Бишураны уйнарсың диделәр. Заманында Рус драм театрга шақырды. Казанда йөргәндә Кемал Рабинович. Мин әйтәм, мин бит русча белмим. Я тебя за месяц научу по-русски говорить ты. Син как рыба в воде плаваешь ты на сцене. Шунан академтеатрда, онытты менде трибуналма бір әйбір қойдылар. Лик Валиев шақырда. Онда енді бәлекейгіне бір переводны әйбір, бәлекейгіне қуарт. Онда бәлекейлер yok бітіне менің шекелі. Шул бәлекейлік керекті бола, қойсы бір вақыт. Юрәт етмәдім. Нишік деп әйтем енді, рискованыз жоқ мекен, қурқу мекен, білмейм. Менде бәлки трагик ноталарда, драматический ноталарда болғандар. Мен бірсінде файдалана алмадым. Мені комик етіп алдылар да, шушы біргіне линия бойынша кеттім енді. Бәлки қазір мына драматический, трагический роль ойнасам, халық мен yıllar idem. Yıla oynar idem. Халық күлірі, çünkü халық мені күліп қабыл еткен. Қазір мына әйтелер, тема yok дейлер. Действительно, барда доступн қазір. Әлік заказ беріп ішледер. Агиш Гирфанов бар біздің, Бадыр Даян yazdı. Hatta әдәбият тирәсендә деген бик интересный әйбер Әхнәф Харис язып китерде. Ул интеллигент өчен шәһәр өчен генә. Шуннарсын Салих Кулибай язды. Соңгыларда мына Марсель Салимов, Рәдиф Тимиршин, Марат Каримов та язды. Бик матур әйберләрне уйнап йөрдек. Бездә эстрадада лекториядан башка 10 бригад бар иде. Башлык Фәрида Кудашев, Бәхти Гасим, халық күләрін бригадысы, Кәтүк белән Бағанай, сатир юмор, Мәғфира Галеева, Голов, Николай, түрлі миллиард жырлары, Ильфак Смак бригадысы бар, эстрадный жырлар, оркестр белән, Филюс Гараев бригадысы, шуннан соң Рамазан Янбеков, халық, башқұрт халық күләр, Зәки Махмутов, үзінің жүзі бар иде. Шуннан соң келіп шықты Кадыров бригадысы, Идрис Газеев, бәлки түшіп қаладыр бірнеше бригадлар. Шуннан соң фән бригадысы болды, татар жырлар деген. Шуннан соң Ирендек, фольклор келіп шықты, Мәулет Байганетдинов, Хамзин, үзлерінің еткер фольклор. Her bir brigadın üzünün yüzü var idi. Liliya Fatihova mindan soң келдинде, ул мені укытушым деп йөрөй, кызык белән мәзәк, Вәлит Илембетов анда иң талантлысы, халық артисты арып бердигендә. Талантлы да үзенең yüzü бар. Яшьләргә керәл ул средний поколениега кермәй. Гөлсем инде Хабибуллина средний поколение дигәндә, ул бит штучный бар Миләүшә Янкаем. Ул теге мына шул 5-6 болу, әйбәт ул. Әйбәт. Әле Миләүшә Муртазина гениальный укытучы, bir штучный шок чыгарам дип сөйләй. Шуның шикелле. Әле бездә 5-6 болу, әйбәт ул. Әйбәт. Башкортостандың атказанган артистка Лилия Фатихова, республикабыздың халық артисты Вәлит Илембетов, Әхәт Салих улын үзләренең остаздары итеп исәпләй. Бұл артисттар халыкта күптән танылу яулаган. Әлегә олы сәхнәлә үз юлын тапмаган, яисә сәнгатькә аяк басарга әзерләнеп кенә йөрүче яшьләр өчен данлыклы Кәтүк бар яктан да олы үрнәк булырдай. 3 инфаркт уздырдым. Минем бик әйбәт кардиологым бар. Эльвира Султановна деген. Барсам, кіру белән күлдерә башлыйм. Әхәт агай ди, синнән ди положительный эмоция келә. Ничек ул шушылай ди? Мин әйтәм, мин шәрек бәрәңге ашап үстем, мин әйтәм, башак җыеп үстем, шабата киеп, мин әйтәм, ямалы телегрекалар. Әхәт агай ди, хәзерге яшьләр ди, мана алай түгел бит ди. Сездә ди ана шушы закалка калган ди. Шушы йөртәдер инде, авырлык белән арба тартып, шана тартып
Sen eskide bizim yoklарда шушылай үстем мен шул рәхәтлеккә кеше чыдый алмый бит. Шулай диләр. Авырлыкны күтәрә. Мына миндә шушындый. Мин ширлек килеш, ангина булды гомер буена. 40 температура чыгам, бүтән ширемне онытам. Белмим аны эштән киләме икән, Аллаһ Тәгаләдән кайдан киләдер. Миндә көч туа. Үземне онытам. Әйтәләр инде, кәтүктә ихласлык көчле. Ансы тумыштан бирелде микән, белмим инде. Мин үземдә белмим, Миләүшә. Кайдан сәхнәгә чыгу белән мин икенче кеше булам. Мин әйтәм, кыз шәп бит я. Класс. Мин костам бандай хәлдәрне күрдем. Рәхмәт. Рәхмәт. Бынау Лучанын әйтәм, кызы Италияга алып китәм ти. Мин әйтәм, безнең халыкта шундай бер шәп йола бар. Кызны урларга кирәк. Егеттәр, яшерәк сагын булһамы, үзем урлар инем. Без шаровна крутой була торгайны. Мактанмай мәйме. Бана мин еңгәгезне бер күрдем дә, икенче көнендә юрыга төрүп Париждан алып кайттым. Ай бабай. Куялы. Французса беләм тип шапырны бирәһеңдер әле. Һин уларның исмаһын телен беләһеңме? Точнымы? Точно. Ну, дисек деп әйтергә, наверное, не знаю. Вероятно, очень может быть, но вряд ли. Көлмәле. Бала биягә мендем дә, иртән иртүк торып, Аллага ташырып юлга сыктым. Авыл уртаһына барып индем дә, еңгә кирде. Аркыры халдым да, ат өстенә. Тайдым. Эй, арттан кудылар, эй, кудылар, ете алмадылар. Әнесі сақыры мен ауылға? Бұл бір 100 сақырым болғандар. Бай, ол ауылға бет ұтыты болғана сақырым? Текке тұралы спидометр. Шонан, ақ бұдатым, монма тирге батты. Әммә тұттырманы. Әттеге, ала бейен қайдан, ала бейен. Теккені тұртыны бітінді. Ей, бұна шайық мұрындардан. Бізден болмай ол. Мақтанып әйтмейім. Урланған бесе, қадірлі болайкен олай. Еті бала өстірдік. Yok, 9. İkisi birincisi uyanan. То есть, birisi biseden. Тағы неме деп кіші алдап мұнда мақтанып отырақың енді. Eyde, қайтсық. Kustam, yengen ana oşu bulayındı. Min nime ol? Min yarında. Vat benim bana olatay, kurutoy bulatırgayını. Yeti bisege ülengen, bütehinde urlagan. Min nime, min yarında ol. Geleş urlav, kepes urlav tügül kustam. Baka. Arkadiy Raykin etken bizning büyük satirigimiz. Satira eng izgi janr oldu deb. Arkadiy Raykin Isakovich dürüst etkendir. Çünkü biz mana şuşa bir neçe intermediya bilen dünyаны şüpşarlardan tozartırga tırışabız. Bizning bütün talış şuşu şüpşarlardan huliganı unibız eken, bürokratını unibız eken. Biz bit şuşlardan Kutulu için unibız olarına, üzün көріп отырсын, onda zalda bir akıl ese, bulay degen, dünya kamil tügül, жылап жібермес үшін, min külem, şınlap da,
Mine көп жерде әйтәләр, бу кәтүк кайгыра беләм икән. Мин бер вакытта сәхнәгә авыр шакларым булгандыр. Әтиянем бергә вафат булдылар. Бер сәгатьтә хәбәр алдым, шушы көнне дә уйладым. Башка кайгыларым да булгандыр. Мин сәхнәгә тормыштагы кайгыларымны, хәсрәтләремне алып чыкмадым. Шуның өчен гәзиттә дә язып чыгалар, әйтәләр иде. Син кәтүк кайгыра беләсеңме? Син җылый беләсеңме? Диләр. Мин әйтәм, мин дә кеше бит инде, миндә дә барсы да бар. Моны сиңа карап торсаң, дөнья җиңел кебек диләр. Чөнки артист сәхнәгә үзенең авырлыгын, язмышын алып чыгарга тиеш түгел. Тамашачы аның өчен акча түләмәгән. Ул синең хезмәтеңне, эшеңне карарга килгән. Шуның өчен мин шушыны үземнең девизым итеп куйдым. Әдәм балаһы китап кебек катлы-катлы. Әхәт Уразмәтовты сәхнәлә генә күргәндәр, уның онытылып китеп, бала сагында өлесәһеннән утып алган мөнәҗәттәрне әйтергә яратуын, Коръән укуын белмәй торгандыр. Борынгы мөнәҗәт, дугалардан ул бүгенге тормышта аерылса кәрәкле байлык, рухи көч ала. Мөрсәлләрне әйтсәм тәмам андый артык тәкый гаҗәптыңлары бар. Ахыр заман җитсә иләнәләр булгай, дөньяга төрле бәла тулгай. Ул бәладән күп галимнәр шахырышып зина кылгай. Андый артык тәкый гаҗәптыңлары бар. Без бәләкәй чакта нәнәйне шаярып, андый йыртык туннары бар дип әйтә торган икән, әйтә ул әйтмәс балакайм ярамый, гөнаһ буласыз ди. Менә шушаны башында нәнәйдән өйрәнеп калганмын инде. Яшәү көчен уга янә туган ягының шифалы һаваһы, тугандары, якташтары, балалык дуслары белән усрашулар бүләк итә. Уларның йылы һүзләре, горурланып үзебезнең Кәтүк бабай дип өндәшүләре, алкыштарга күмеп, яратып каршылаулары күңеленә канат куя. Бәхетне артык мул күп килсә дә берәү бәхетлемен димәскә мөмкин. Әз генәдән дә канагат булырга мөмкин. Әнием әйтте, балакаем, бәләкәйгә әз генә дә канагат булыгыз дип үстерде. Шушы канагатлык микән? Аллаһ Тәгалә әгәр канагат булмасаң, булганын да алыр дип мин әйттем бит инде, динимен дип. Мин моны булганына канагатмын. Театраль училищега алдашып булса да килеп киреүем белән канагатмын. Зарплатам зур булмады. Өемә кайтып керә алмадым. Квартирам да шомалы гына булды. Шуларга карамастан минем халкым булды. Бүйек халкым булды. Шыгырым тулган залларда уйнадым мин. Көтүп алдылар, көтүп тордылар. Афишага ябыштыру белән, Кәтүк тә киләмени. Шул бәхет түгелмени. Шушы 75 яшькә җиткәндә дә халыкны көтүп алуы бәхетлемен, Миләүшә. Ходай шул бәхеттән яздырмасын. Киләчәктә бәлки тагы да бәхетлерәк булырмын әле. Шушы өмет белән яшим. Эшләргә яшь бара. Эшлим, Аллага шөкер. Теләк искиткеч. Кәтүк абый тагы киләле. 100 яшьтә дә кил дип калалар. Бер кешедән ишеткән юк килмәле дигәннәрен. Эшләргә язсын. Алла бирсә.
sana sağanapa şeyler